Мен Нурмухаммад Хусейнов, Бәлебей Тотар гимназиясының элеккеге директорым. Әле түгәрәк өстәл бара, Мәскәү Тотар штабында. Һәм тәкъдимнәремне экран алдында җиткерүне дөресрәк булыр дип табып, сезнең алда Тотар халкын ничек саклап калу, нинди юллар бар дигәнгә берничә тәкъдимемне әйтеп китмәкче булам. Безнең гимназия, Бәләбәй Тотар гимназиясе 20 ел минем кул астында эшләде һәм без анда балаларны күп кырлы иттереп, тәрбия чаралары аша ата-аналар белән эш оештырып, әби-бабайлар белән эш оештырып, йолаларыбызны торгызып, без шатнап торган татар балалары үстерә килдек. Гомумән милли үзаң ниндидер бер оешкан рәвештә план буенча корылса гына уңышлы була ала. Безнең көчкелек турчылык дип аталган чара үткәрелә иде. Без анда балаларны табигать чагына алып чыгып, алдан билгеле әзерләп, коллектив һәр кем үз эшен белгәнгә күрә, бер атна ишендә без шундый чара үткәрә торган идек. Һәр бер класс ниндидер бер милли чара, милли йоланы сәхнәләштереп, тулы класс белән эшләп күрсәтә. Ягъни хәрәкәттә балалар яшәргә өйрәнә. Гомумән тәрбия эше, укыту эше ул баланың үзе катнашында булмаса, яшьләрнең үз катнашында булмаса, тыңлап кына, карап торып кына ул үтемле түгел. Менә шушы штабта балалар өчен оештырырга була шундый ук чаралар. Без ул планнарны тәкъдим итә алабыз. Укытучыларым әле ишән, тәҗрибә әле тере. Әгәр дә без чынлап та балаларыбызны кайдадыр саклап калырга телибез икән, татар телле, татар җанлы, татар тәрбияле итеп. Менә мин шушы тәҗрибәне безнең гимназияның элекке укытучыларыннан алып, миннән алып, җанландырып, штаб эчендә балалар белән эшләргә менә тәкъдимем. Тагы бер тәкъдимебез безнең балаларның телен ачу. Читтә яшәгән татарлар, урыс мөхитендә яшәгән татарлар үзләренең балаларының телен татарча ачтырырга мөмкинчелек тапмыйлар бит. Менә бөтен дөнья Мәскәү уртасында, мәсәлән, күршеләр бөтенесе урыслар, туганнар инде күпчелеге урыслашып беткән, аның телен ничек иттереп татарча ачып була. Менә күп кешеләргә шушы сорауны биргәнем бар. Күпләр әйтәләр, чит җирдә, әгәр дә туганнар күп булып, алар аралашып кына эшләмәсәләр, бу мөмкин түгел. Ул мөмкин. Менә без аны технологиясын азмы күпме төзедек. Шактый метекләп төзедек. Үземнең оныгымның телен мин татарча ачтым. Үзем уйлап чыгарган технология белән. Әйтеп китим, безнең гимназия, Тотар гимназиясе сәнгать бүлеге булдырды. Булдырдык инде. Балалар бакчасы булдырдык. Әмма шунда без күрә идек. Урыслашкан шәһәр булгач, балаларны алып киләләр телсез. Аларга ничек тел кертергә? Менә балалар бакчасында без шуңарга интегә торган идек. Урыс баласыннан татар, урыс телле баладан татар телен аңларлык дәрәҗәгә җиткерергә тырышабыз балалар бакчасында. Ата-аналар әйтәләр, ничек без аны тәрбияли алабыз? Ничек аңарга без татар телен кертә алабыз? Телевизорны ачсаң, бөтен нәрсә урысча, урамга чыкса бала урысча, садикка барса урысча. Менә без шундый бер технология тәкъдим итәбез. Оныгымның телен менә аның белән уйный без хәзер мин пенсияда. Без уйный ачтык. Мәсәлән, Шүрәле мультфильмын карыйм да. Хәзер мультфильмнар безнең субханалла бар. Тырыштылар җегетләр. Менә Аксу телевидениесендә аңа өлеш кертте. Анда мин хәзерләмим инде, но бер 50-60 бар. Анда шөгыльләрдән башлана. Менә
бала кафега кірген имеш, һәм бірнеше сүз белән кафеда нәрсә эшли ул. Менә шушыларны, шул мультфильмнарны мин тупладым да интернеттан алып, һәм онығымны алдыма утыртам да, ул менә 2 яшьлек бала, мин аңарга шушы мультфильмны, татарча мультфильмны күрсәтәм. Кайдадыр әдерәк кенә комментарийда эштәп ибәрәм, бала җанланып карап утыра инде. Шуннан соң минем уже ясап куелган уенчыклар комплекты. Бушаган конфет коробкасыннан нәрсәдер ясалган бит. Уенчык коробкасыннан, кәтүктән һәм башка кул астында нәрсә бар, тиз-тиз генә ясап алам да, шул уенчык белән шуннан төшәбез идәнгә, паласка. Һәм без нәрсәне күрдек, мин сөйлим, аның теле юк бит әле. Шушыны уйныйбыз бергәләп. Ул башта шушы уенчыкларны йөртә, бер уенчыкны икенче уенчыкны йөртә, колакта бит тора, теге тавышлары. Шуннан соң мин сөйлим, күпмедер вакыттан соң ул бер-ике сүзне әйтә белә башлый, миннән тартып ала бер уенчыкны һәм үзенчә берничә сүз әйтеп карый. Менә шулай итеп бала татар дөньясына кирип китә һәм татарча сүзләр әйтә башлый. Хәрәкәт артында, бу сүз артында нинди хәрәкәт тора, нинди җан иясе тора. Субханалла, менә бу тәҗрибә барып чыкты. Һәм без, минем бүгенге көндә бер 30-35 уен комплекты бар. Хәзер инде икенче оныгыбызның шул безгә китерүләрен улымның оныкны безгә кайтарып бирүен көтәбез инде. Теле ачыла башлаган. Әле менә мин кунакта булдым аларда. Бәләкәй кеше оныгым инде матур итеп татарча сөйләгәнне тыңлый, татарча җырларга җанлана, кулларын уйната. Менә шушы тәҗрибәне булдырыр өчен мин тәкъдим монда Казанга бер үзәткә җибәргән идем. Әйдәгез шушыны индустрияга әйләндерик. Уенчыклар индустриясы. Ул уенчыклар индустриясының бер өлеше флешкага яки дискетка язылган. Шунда яздырырга уенчык комплектына шул керә. Уенчыклар бер коробкага тутырылган һәм шуны сатуга куярга була. Кешеләр шуны сатып алалар да, оныклары белән флешканы куеп плеерга карыйлар да, һәм җанландыралар, бала белән бергәләп уйныйлар. 2-3 тапкыр карасаң, бала уже бездән тизрәк ота аны. Ничек булганын, хәрәкәтләрне, кем нәрсә эшләгәнен. Шуннан әкренләп берәр-икешәр сүз белән әйтә башлый һәм чынлап татарча сөйләшеп китә тора бара. Менә татар телен белмәгән ата-ана да баласына шушы уенчыклар комплекты булса, шушы мультфильмнар аша балага иңдерә ала шушы телевизның нигезләрен. Моны без сынап карадык, тәҗрибәбез бар. Мин бу эшникә махсус тотынырга булдыралам, әгәр дә янымда шул уенчыкларны ясардай кешеләр, бер-ике кеше булса, бергәләп яңа мультфильмнар ясарга булдыра алабыз. Менә бу бер тәкъдимебез. Татар телендә, Америкадамы, Россия үзәгендәме татар телендә балаларның телен ачарга сыналган тәҗрибә. Менә бусы бер, икенчесе. Перестройка башлангач та безнең үзебезнең урыслашып беткән шәһәр инде ул, Бәләбәй шәһәре, анда без 20%, 23% халык татарча сөйләшүчеләр бик аз. Без шул вакытта яшьләрне кул астыбызга алырга уйладык. Һәм клуб строителей дип аталадыр. Мин ул вакытта депутат. Әзме күпме ишекләр ачыла. Бер шунда залны алып, кичке уеннар үткәрәдек яшьләр белән. Авылда менә ничек кичке уеннар була иде безнең. Аулагылар элементлары белән нәкъ шул вакытта режиссура, урта белем алган режиссура буенча урта белем алган бер ханым бар иде. Аның белән шушы уеннарны уйлыйбыз да, билет сатабыз, символический хакка бер сумия, игъланны берничә шәһәрнең берничә урынына эләбез. Татарлыкка сусаган балалар, яшьләр
анда инде күпчелек педучилищедан киләләр, авыл хуҗалыгы техникумыннан киләләр, шәһәрдә яшәгән татар яшьләре киләләр иде. Башка халык, милләт халыклары да киләләр. Безнең язылган татар телендә алып барыла торган дискотека дип язалар. Киләләр, алар шушы кичке уен мөхитенә чумалар. Чөнки режиссерым шәп бер ханым иде, Фәнүзә исемле. Уеннар әзерләнеп куелган, егетләр әзрәк акча белән ярдәм итәләр шул кирәк әйберләрне нитергә инде. Салмаш кешеләрне кертү юк. Мин үзем депутат значогы белән басып торалар идем билетер урынына. Һәм без бер 3-4 ел шушы эшне башкардык. Яшьләр агыла торган иде. Моны бит эшләргә була. Менә мин нык яшь чакта Уфада Җиңү паркында татар пятачогы бар иде. Мәскәүдә Измайлов паркында бар иде татар пятачоклары. Аларны бит бүген яңартырга була. Әмма кемнедер җәлеп итер өчен тагын ниндидер ярдәмнәр кирәк. Аны эшләрдә бу чараларны ул бит халык чарасы. Менә шу йола уеннарны белгән кешеләр бака исән вакытта аны яздырып алырга кирәк. Менә гимназиядә безнең ел сайын 1нче класстан алып 11нче класска хәтле һәрбер класс уйнап күрсәтә. Безнең 2 ай бара тарих, милли тарих, тел айлыгы. Һәм шунда һәрбер класс күрсәтә, ә башка класслар карап тора. Дәрестән соң ул бер чара. Балалар өйрәнәләр, тамашачы булырга да, артист булырга да, сәхнәдә үзен тотырга, биергә, җырларга, оста сүз әйтергә. Менә бу ничек әйтергә? Мөхиткә чуму балаларга. Алар шунда телләрендә чарлыйлар. Дәрестән тыш бу шунда чара бит анда 90% һәрбер чараны карарга 90% килә балалар, гимназияның балалары, ата-аналар килә. Әбиләр, бабайлар елап утыралар, яшьлекләрне искә төшереп. Балалар илһамланып уйныйлар. Сәхнәдән төшеп алда бийләр. Сәхнә алдында урын бушатабыз, сәхнәдә кысыграк төшеп. Менә бу тәҗрибә. Буларның сценарийларын әле мин укытучыларымнан үтенеп яңадан әйдәгез әле буларны кайсылар укытучылар инде мондайны үзем дә мин эшли алам. Менә шушы чараны эшләгән вакытта аулагы бит инде ул күңелне дәртләндерә. Нинди генә кеше булсаң да, хәтта карт кеше дә менә менеп китәсең килә. Өлкән класслар кайчакта мине бабай итеп чакыралар. Җитмәсә кемдер әйдә Нурхат абый без бабай булып уйналы, бабай роленә кереп мин уйный торган идем аулагыйда. Менә нәниләр турында әйттем, менә мәктәптәге яшьләр турында әйттем, һәм инде яшьләр менә кичке уенны шушылай итеп эшләргә була дип. Һәм монда буыннар бәйләнеше була бит инде. Гимназияны төзеп бетергәч, мин мәҗлесләр залын, актлар залын шундый итеп милли орнаментлар белән бизәдем һәм орткы иң зур диварда, стенада аулагы кичәсе рәсемен ясаттым. Композициясын бирдем дә, бер художник шуны эшләде. Анда еракта татар авылы, манара, яшьләр анда гармон уйнап киләләр, амында уже кызган бер калкурак урында яшьләр милли киемдә бийләр, рәсем тора. Тегендәрәк болгар хәрабәләре, монда елга ага, ерак түгел бабайлар утыра, бәләкәй малайлар йөгерә. Менә бу минем яшьлек, минем бәләкәй чак. Бәләкәй чагында шунда үткәрдем, яшьлегемне дә шунда үткәрдем. Менә яшьләрнең кичке уены. Бу менә шул рәсемгә карасаң, митекләп аңлыйсың, менә ничек ул безнең милләт тәрбияләнгән. Бәләкәй малай булып үстем, хәтерлим, олрак егетләр салып та ибәрәдер, бик буталанып йөрсәң, бабайлар, ул уже ишетеп ала. Кем ул киләле монда?
Шоқыр балалар да, құлағына шарт электр балалар да, теге құлға бойы жігітті иілі, арқасына тояқ біле жіп бәрелер, ништеп бұл бәлекей малайына обижать етесің. Міне тәрбия ме тәрбия? Бәлекей кіші шушыны сіңдіріп өсе. Міне біздің мен үскеш шушындай матол апалар білен бейір мінәлі, жырлар мінәлі дей. Бабайлар соңынан ғұмыр өткеш мен ойлай башладым. Бабайлар нешеп отырды екен? Міне көп мияр шағым, бәлекей шағым, әр уақыт кешкелік бір-екі бабай шында обязательно отырадыр. Ол бет тәрбие ясаушы, тәртип тұтушы бабайлар. Әтиенелердің уақыты жоқ. Әтиенелер жер сүріп қайтқандар да, алар кешкі ойында контроль тұта алмайлар. Міне бабайлар шул уақытта тояқлары білән қорқытып, қорқытып түгел енді, тәртиптен шыққанларға әләге тұрғаны. Біз бірге де шында үйренеміз, жырларға да шында үйренеміз, ұлыларға қарап, қияллана бәлекей болсаң да, ұлы боласы келе бетіні. Міне біз шушыны мәттепте үштедірек кешкі ойын, аулағы ішінде тәрбие іші өзіңні нешек тұтырға, бір-бірің біле қызлар, жігітлер білен бір-бірсін нешек матор тұтырға дейір, міне шушыларыны үйрету керек. Хәм аны міне шушынды кешелерді штабта ішілерге бола. Біздің бүгін бірден бір құрал қалдық, милләтіні кереге одашқан, әлі қоя кетіп барған милләтіні, бәй тоқталы, нәрсе, мен нәрсені қалдырам дегенде, ол тарихын көруге тиіш, бейік тарихын. Біздің тарих әлі yazılmagan. Mene biz onu yazıp yatabız, 4 tomla qadırlayız. Evet, bizim tarix eli yazğança tugul ol. Evet, bizning xalq kiri burilaşaq o'zining millatine. Agar da onun şonli tarixi matur etib ko'rsatilsa, matur kitaplarda, jurnallarda, gazetlarda, ol ketib borgan jerinden to'xtab, yo'q, men bu tarixdan bosh tortmayman. Biz nindi donliqli xalq bo'lganmiz deganga ketirib tirarga tiyishmiz. Onun uchun kitaplar kerak, onun için video filmler kerak. Tarih kitaplarına yazılmagan eybirlerini yiyip biriga bildir alabız.